Rabbimizniñ isimleri bilen başlaymız. Rabbimizniñ isimleri eñ güzel, eñ matlu, eñ yemli. Hem barça maqtav-uluğlav Rabbimiz Allahğa bolsun. Bizni adam balası bolıp dünyağa ketirdi. Özüniñ halifesi, eñ hürmetli mahlüqat bolaraq, mukarram insan, muhterem insan bolaraq İslam dini bilen ni'metlendirgen, süyüklülerniñ süyüklüsi, hürmetlilerniñ hürmetlisi Muhammed aleyhisselamnıñ ümmetinden qılğan hem tatar milletinden eylegen Rabbimiz Allahğa maqtav-uluğlavlarımız bolsun. Hem bizni haq, adalet, saadet, baxıt yollarına çaqırğan, hem şul yaqtan bizge güzel namune, örnek bolıp qalğan Peyğamberimiz Muhammed aleyhisselamğa, onıñ uy ehillerine, hürmetli sahabalarına hem qıyamet kününe qadar alarğa her türlü izgilikte ergen bendelerge de hayır dua selamlarımız, ümmetim degen küngülerimizden toqtavsız salavat-ı şerifelerimiz bolsun. Bu sözlerden soñ bu mecliske yıraq yaqınlardan qonaqlarnı çaqıruvçı şuşı meclis hocası Rauf efendige hem onıñ fikirdeşlerine, tarafdarlarına, dostlarına, onıñ tire-yagında milletimiz içün canı bilen, köñüli bilen hızmet etken qardaşlarımızğa hem yıraq yaqınlardan şuşı cıyılışımızda qatnaşuvçı milletdeşlerimni, dinde, İslamda muhabbetli bolğan tuvğanlarımnı selâmlıymen. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Rabbimizniñ selâmı, rahmeti, bereketi, muhabbeti bu dünyada da, ahirette de cümleñizge irişsin. Hoş keldiñiz, safalar ketirdiñiz. Bu mecliste Allah Teala özü yar yardımcımız bolsun. Din mübinde bolğan aziz qardaşlarım, elbette, hazır milletimiz qarşında bek şunday ciddiy, qorqunçlı problemalar bar. Lâkin her bir narseden mahrac çığa turğan yolu bar. Biz bir qışlaqta yaşayıcı millet haqqında söz alıp barmamız. Allahğa şükür, bizim milletimiz büyük millet, onıñ büyüklügine tarih şahit, tarihiy deliller bar, tarihiy çıqanaqlar şunı isbatlay. Lâkin bizim milletimiz nindi millet? Bizim milletimiz, Allahğa şükür, İslam dininde yaşay turğan millet. Meselen, 2000 yılğa yaqın bar tarihiy çıqanaqlar, qaçan tatar ismi zikr qılınğan. Meselen, ruslar 900 yıl, bizim 2000ge yaqın. Hem bizim tatar halqı, Allahğa şükür, büyük, büyük devletler tüzügen. Onda devletçilik meselesi de birinci orunda ala, prioritet, evvel birincilikni ala. Biz bit başta qarayıq şuşı yerlerge, qaysına hazır Российской Федерации, постпространство, Şuralar Cumhuriyeti, Республика Советов tatarça bular. Mına bizim milletimiz biride yaşağan, meselen, Bulgar hanlığı bolsun, anları Deşt-i Kipçak, Tartariya, Великое Татарское царство, Orda Muazzama arapça, Orda Zahabiye, Altın Urda devletini tüzügen halq. Buharadan Buhara, Buharest şeherlerine qadar, Altaydan Qırımğa, Qazandan Derbentke 150 şeherimiz bar edi, aziz qardaşlarım. Altın yipek yollarımız bar edi Buharadan Qırımğa qadar. Özümizniñ kervan saraylarımız bar edi. Hemen de 312 yılda Özbek Han Hazretleri, Sultanul Azam, eñ büyük sultan, Haladallahu mulkehu, Allah Teala'nıñ mülkün mengileştirsin dep basılğan, tenkelerde yazılğan edi. 1312 yılnı İslam dini devlet dini olaraq qabul etti. Hem İslam dini Meşriq ile Mağrib arasında şu yerlerde tügül, yer yüzüniñ köp qoşmaqlarına cayılıp ketti. Hem de özümizniñ alimlarımız barlıqqa keldi. Diniy, edebiyat cehetinden qarasaq, büyük eserler kişilik dünyasına, insaniyetke bizim milletimiz taqdim etti. Onları şeherlerimizni qarayıq, başqalarımız, meselen, Saray şeherimiz 100 min kişi yaşaydı olsa, baş şeher, paytaht, taht bolğan sultanımıznıñ tahtı ornaşqan şeher, merkez edi, центр, özek edi. 100 min kişi, 35 kvadrat, min kvadratный kilometr onıñ territoriyası kölemi edi. Onları mına niçik her bir narseniñ ömüri bar. Kişiniñ ömüri bar, devletniñ de ömüri bar. Başta o yaş bula, qudretli, quvetli, çeçek ata, zayıflana, aciz bula da vafat bula. Бу Аллаһның кануны, Вәлән тәҗиду фи вәлән тәҗидә фи суннәтилләһи тәбдилә, Аллаһның канунында, бу иҗтимаи, тарихи канунында үзгәрешне тапмассыз, дип Аллаһ Раббы Гыйззәтә. Бу хак, шуны кабул итәбез. Аның таркалуының да сәбәпләре булды. Иң беренче, иклим, һава алышынды. Аннан Хазар диңгезе 100 ел эчендә күтәрелә, менә бер карыш 100 ел эчендә сай була, то есть мелеет. Безнең кырларыбыз Идел буенда, Идел бит кая керә сулары? Хазар диңгезенә. Хазар диңгезе ул була Каспийское море безнеңчә әйткәндә. Менә кырларыбыз, аннары кытлык булды, засушливые годы, аннары безне таун була, ваба була, пандемия чумы. Менә шәһәрләребез киселде, 40, йөздән 40 Крымда бар шәһәрләребез, йөздән 40, 40 һәлак булды, шәһит булды. Чөнки бу үлем ул шәһадәт дәрәҗәсендә була пәйгамбәребез әгәр шундый хасталык белән кеше вафат булса. Аннары Тимур белән сугышыбыз булды. Ике төрки кавым бит карасак. Тимур монда аскары белән килде. Миллионга якын кешебезне кырды. Күп кешеләрне әсир алды. 40 мең осталарны Самарканд шәһәрен төзеделәр. Аннары тагын бер зарар булды икътисади. Безнең ефәк юлыбыз бит Бухарадан Кырымга кадәр ул хулагилар тарафыннан җибәрде. Ул ягъни икътисади зарбә, экономический удар безнең аркабызга булды. Зәрифлә, зәрифләндек һәм бу Алтын Урданың варислары иҗтимаи, дини, икътисади, мәдәни варислары булган Казан ханлыгыбыз, Кырым ханлыгыбыз, Себер ханлыгыбыз, Хаҗи Тархан ханлыгыбыз, Нугай Ордасы, Тахту-Лә'лә һәм башкалар барлыкка килделәр. Аның 1552 нче елны карыйк, нинди без зарбә алдык. Дәүләтчелегебезне кулдан алдылар һәм, открыто сөйлим, ачыктан-ачык геноцид татарского народа. Йөздән җиде калдык, йөздән җиде калдык. Ягъни көчләп чукындыру, аннан Екатерина тарафыннан карыйк, шулай би патша кем аны йөретә, нинди оттепель булды. Аннары 1912 17 ел инкыйлаб, аннары Сталин вакытында Голодомор әйтәбез, күпме авылларыбыз бар, киселде, ачка үлде, общий братский могила бар, күп татар авылларында бар. 80, 1980 нче елда 80 мәсҗидебез калды. Анысының кыргында гына намаз укытырдый дәрәҗәдә хәзрәтләр, бөтен мәдрәсәләребез бетте, безнеке бит трехступенчатая система исламского образования, мәгариф системабыз, ибтидаия, рушдия, алия. Мең, күпме меңләгән мәдрәсәләребез, мәсҗидләребез, күпме йөзләгән нәшрият чыганакларыбыз, журнал, газетларыбыз чыга иде. Ике тапкыр әлифбаларыбызны алмаштырдылар. 40 мең алимебезне, остазларыбызны, укытучыларыбызны, мөаллим, мөдәррисләребезне шәһит иттеләр, шәһит итмәгәннәрне Сибиргә җиреп, җибәреп, черетеп, һәлак иттерделәр. Менә шундый тарихи эзләрдән, шундый тарихи юлдан безнең милләтебезнең хаяты, ягъни тарихи хаяты, историческая жизнь үтте. Менә хәзер без бу заманада яшибез. Хәзер бу заманының да үзенә карата таләпләре бар, үзенә карата ничек әйтергә, куркынычлары, һәлакәтләре бар, опасностьлары бар. Шуңарга без әзер булырга тиеш. Ә ни өчен? Нәрсә безгә кирәк? Иң беренче, азиз кардәшләрем, без аңларга тиешлебез, кем без? Бар мәдәният, культура, цивилизация дип, ул Мәдинә шәһәреннән, шәһәрләшү дигән. Культура, цивилизация татар телендә, элкеге телдә, хәзерге современный татарский телдә белмим, элкеге китапларда мәдәният аны культура, цивилизация дип кабул итә иде. Бар цивилизация исламский, ислам мәдәнияте, аның субцивилизация, төрки мәдәният, аның зирвәсе, высшей точкой, Алтын Урда мәдәнияте. Шунда без милләт буларак барлыкка килдек, телебез дә шунда барлыкка килде. Һәм дә Менә алтын, аннары менә без әтиек нинди юл, ни өчен мисаллар тарихтан, мисаллар тарихтан китерәбез. Хәзер үкенечкә каршы безнең каршыбызда проблемалар бар, тел мәсьәләсе бар. Кайберләтәр катнаш никах, катнаш никах булмый инде, урыс астына яту, ул нинди никах булсын, инде ул катнаш булсын, ул никах сүзен дә кулланырга бу изге кәлимәне ярамый, ачыктан-ачык сөйләргә кирәк. Менә Корея Казанда гына төрле статистиканы, йөздән 25 әйтәләр, кемәдер 50 процент, Себердә 90-80 процент татар хатын-кызлары урыс астына ята. Бу бит милләтебез өчен хурлык, рисвай, Алла сакласын. Без кызларыбызны аның өчен әзерлибез. Менә шундый мәсьәлә бар. Тел мәсьәләсе, йөздән сигез татар татар телен Татарстаннан тыш өйрәнә. Мәскәүдә 90 процент татар татар теленнән бихабәр, сөйли алмыйлар. Шундый проблема бар. Һәм Ничек әйтергә, дәүләтчелек. Ни өчен мин әйтәм дәүләтчелек? Пәйгамбәребез алейһиссәлам бит ул иң беренче нәрсәдән башлады хезмәтен? Иманнан, иманга чакыру. Аннары Коръән аятләре иман хакында инә башлады. Аннан әхлак хакында, әдәп хакында индерелә башлады. Аннан, аннары ибадәт хакында, аннары муамәләт, взаимоотношения хакында. Аннан 622 нче елны асыл ватаны булган Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә һиҗрәт кылды, күченде. Нишләде? Шунда яңа бер дәүләткә, яңа бер җәмгыятькә, яңа бер мәдәнияткә нигез ташын куеп, шуны оештыручы булды һәм бөтен кешелек дөньясына тәкъдим итте. Не Восток, не Запад, а иләһи мәдәният, божественная цивилизация, яисә сәмави мәдәният, небесная цивилизация, яисә фазыйләтләр мәдәнияте, цивилизация ценностьне ул тәкъдим итте. Менә безнең халыгыбыз шул мәдәниятнең бер өлеше, бер өлеше. Менә шул мәдәният эчендә бар механизм сохранения нации. Ничек милләтне сакларга? Ә менә дәүләтебезне кулыбыздан алдылар, чукындырдылар, мәчетләребезне бетерделәр, шәһ имамнарыбызны шәһит иттеләр. Бер мәдрәсәлебез дә 80-70 ел дәвамында эшләмәде. Менә шундый авыр шартларда, шундый авыр, ничек әйтергә, һәлакәт белән безне айый торган мохит эчендә без калдык. Без калдык. Ләкин һәрбер заманның, һәрбер урынның имтиханнары бар. Шунарга да без тиеш әзер булырга. Менә хәзерге шартларда, менә амплитуда действий Республики Татарстан ачыктан-ачык әйтибез, сиясәттән, сиясәт ягыннан, икътисад ягыннан сөйлиек, без ограничены. Ләкин барга бәрәкәт. Ничек, азга шөкер итмәгән, күп, күпкә шөкер итмәс. Мән ләм яшкүр калил, ләм яшкүр кәфир. Азга шөкер итмәгән, күпкә шөкер итмәс. Димәк, Аллага шөкер итәргә кирәк һәм саклап калырга кирәк. Ә саклап калыр өчен безнең механизм бар. Һәм ислам дине ул бит кайбер зыялыларыбыз үкенечкә каршы. Ислам дине ул шундый ук христиан дине кебек, яһүди дине кебек, я монда бу бинада тәре, монда ай, шуның белән аерыла. Нәрсә ул ислам дине милләтебез үкенечкә каршы аңламый. Ислам дине белү бу бөек мәсьәлә, это великий вопрос. Ислам дине хакында дөрес ноктаи нәзәр юк милләт. Даже правильного представления о своей религии, о религии своих предков, әби-бабалары дәүләт дине буларак тоткан дин, ирлан дин, ислам дине хакында аларның дөрес карашлары юк. Менә мәсьәлә шунда, газиз кардәшләрем. Ә менә ислам дине белән милләтебез ничек бәйле, беләбез бит. Бала дөньяга килә, иң беренче исем бирәбез. Исем бирү генә түгел, шушы шатлыклы хәбәр бөтен кавем-кабиләләребезгә, рух туган кардәшләребезгә, авылдашларыбызга таралсын дип мәҗлес чакырабыз. Тыймасалар бит, менә Ильминский ни яза иде, мәчетләрен, мәдрәсәләрен бетерделәр, ләкин бу татар халкы мәҗлесләрдә тупланып динне сөйлиләр һәм башка мәсьәләләрне хәл итәләр. Аны бит бетерәлми, Сталин да бетерәлмәде, Иван Грозный да бетерәлмәде. Коммунистлар да бетерәлмәде, ләкин кайбер фикер, фиркалар шуны бетермәкче булалар. Аннары никах мәсьәләсе булсын. Нинди, ничек, татарлар бит аралаша. Үзең кунакка барасың, без бит башкаларны да кунакка чакырабыз. Җеназа мәсьәләре. Бездә бит татарларда хәзер шәһәрдә дә үкенечкә каршы похоронное бюро начали появляться. Бу бит хурлык. Без бит шатлыкта гына түгел, туйларда, бәйрәмнәрдә, кайгы-хәсрәттә дә милләт булып тупланырга тиешлебез, кайгыларыбызны, хәсрәтләребезне уртаклашырга тиешлебез. Ничек татар авылларында бөтен халык туплана. Шуның өчен бу механизм самосохранения нации. Әгәр дә дин булмаса, азиз кардәшләрем, безнең халыгыбызның киләчәге юк. Чөнки безнең бер өлешебез бу ислам, һәм ислам динендә бар дәүләтчелек мәсьәләсе. Ислам дине ул һәм хак дин, религия истины, һәм низамул хаят, тормыш тәртибе, яшәү тәртибе, образ жизни, һәм мәдәният, культура и цивилизация, газиз кардәшләр. Шуның өчен ислам дине кирәк. Һәм мәсҗедләребез, безнеке бит мәсҗедләребез ибадәтханәләребез генә түгел. Анда гыйлем мәркәзе. Һәр мәсҗед хозурында, һәр мәхәлләдә җәмәгать туплана иде. Һәм дини, һәм дөньяви, һәм икътисади, һәм сияси, һәм иҗтимаи, һәм тарихи мәсьәләләрен шунда чишә иде. Шуның өчен мәсҗедләрнең вазифаларын кирәк камилләштерергә һәм шамилләштерергә, ягъни күп мәсьәләләрне эченә сыдырсын һәм күп мәсьәләләргә ничек күз салсын. Мәчетләребез чиркәүләргә ошамасын, газиз кардәшләребез. Һәм татар халкы сакларга кирәк шул идея. Өч идея бар. Халык Дәгъва кылу, то есть на что-то, то есть бер милләт нинди булса дәгъвага ия булсын өчен, сахиб булсын өчен, чтобы какой-то народ на что-то претендовал, өч нәрсә кирәк. Три вещи. Первое, ул идея. Безнең коранический, Коръәнни фикеребез бар. Бер. Икенчесе ул территория, җир. Менә шул Татарстаныбыз бар. Тешләребез белән, тырнакларыбыз белән ябышыйк, кемгә дә бирмик. Мәскәү мәэмурларының эшләре бетерү. Аларга, әлбәттә, кирәк, кисәләргә бөтен регионнарны бетерделәр. Татарстаннан тышкары завод, фабрикаларны, кырларны нинди хәлгә әйләндерделәр ул Мәскәү мәэмурлары. Москва слезам не верит. Менә бу мәсьәлә хакында киноның исеме яхшы. Алар бит ничек күрәбез, нәрсәгә әйләндерделәр. Халык бит келәнче. Татарстан калды икътисади, иҗтимаи яктан карыеп, Аллага шөкер, ныклы Татарстан. Ничек үткән еллар бит 70 миллиард сум Мәскәүгә бирделәр. А полностью дотация регионов 602 650 миллиард булды. Менә Татарстанны, азиз кардәшләрем, иң беренче бит кирәк бу җиребезне сакларга. Һәм менә хәзер концепция бит, стратегия, концепция әйтәләр, бит сохранение развития нации. Без аны качан карадык, но анда ислам дине хакында менә чите белән генә түгел, ни боком, ни припеком, чите белән, ну ислам дине шундый авыр вакытта милләтебезне саклый. Бер мисал китереп, шуның белән сүзебезне тәмамлыйм. 1552 ел. 150 мең аскар Мәскәүдән килде. Иван Грозный башлыгында. Шушы 150 мең аскар арасында 30 мең, анда 10 мең татарлары бар иде, мари, удмурт, мукшылары бар иде. Осада, алалар, шартлаталар. Иң беренче кем килеп, җаны белән, йөрәге белән дәүләте өчен, дине өчен, милләте өчен фидакар инсан булды? Сәйд Кол Шәриф хәзрәтләре. Кем ул Сәйд Кол Шәриф хәзрәтләре? Ул иң беренче бездә бит духовное управление Екатерина вакытында барлыкка килде. Свои институты исламские. Султан хузурында бар сәйидләр бар иде. Кол Шәриф хәзрәтләре ул беренче имам хатип иде. Казан Кремлендә бар иде мәсҗид, аның исеме белән исемләнгән иде, шул мәсҗиднең имам хатибы иде. Мәдрәсәсе булу сәбәпле шул мәдрәсәнең мөдире иде, ректоры. Һәм шулай ук Нәкыйбул Әшраф, ул бер вазифа, попечитель за домочадцами дому пророка алейһиссәлам. Пәйгамбәребезнең әһел бейтен риаят итүче, ярдәм итүче, төрле мөшкиллекләрне хәл итүче вазифасы белән вазифаланган иде. Дәүләт кешесе иде. Шулай ук Кол Шәриф хәзрәтләре ул иде шагыйрь, аны Дастаны Хуббы Хуҗа шәрият дөньясында бар иде үзе бер өлеше. Шулай ук тарихчы иде, 1551 елында язылган Зафәрнамә вилаяти Казан иде. Ул бит белеп, мөмкин китәргә иде. Хаҗи Тарханга, ул Хаҗи Тархан иде, Астраханда. Анда китәргә калыр, ләкин ул на явную смерть шел, на явную смерть. Үзе дә мең мөриде, 150 мең аскәргә каршы Хак Тәгаләнең кылычын күтәрде. Ислам дине бит милләтең өчен, дәүләтең өчен, халыгың өчен көрәшү була бит. Көрәш кылычын кирәк вакытында чыгарып батырча үзеңне фида итү була, шул ислам дине була. Шунда үзе дә шәһид булды. Шиһабуддин Мәрҗани хәзрәтләре үзенең китабында әйтә, мәдрәсәсенең түбәсендә сөңге белән шәһадәт итүгә сәбәп булды. Аннары бөтен шәкертләре качмадылар, милләтләренә, дәүләтләренә, диннәренә хыянәт итмәделәр. Шәһид кеше. Аларны үлгән дип әйтергә дә ярамый. Вә лә тәкулу лимә юкталю фи сәбилиллаһи әмват, бәл әхьяу вәләкин лә тәшгурун. Нишләделәр бу дошманнар? Аның мөбарәк тәнен кылычлар белән чапкаладылар, кабер шәрифе булмасын, милләт рухланмасын, үрнәк булмасын. Ләкин Мәүлана Җәләлетдин Руми хәзрәтләре Мәснәви шәрифендә шулай яза. Әгәр дә мин үлсәм, сез минем каберемне җир йөзендә эзләмәгез. Арифун билләһи, йөрәкләре белән, җаннары белән Аллаһны таныган кешенең калебендә эзләгез. Менә калебебездә аның кабере булса, андый кешеләр безнең өчен мисал булса, әгәр дә васыятьләренә хыянәт итмәсә, киләчәгебез бар. Аллаһ Тәгалә үзе бу юлда яр һәм ярдәмчебез булсын. Бу авыр имтиханнарны лаеклы рәвештә үтиек, бердәмлекне, дуслыкны, кардәшлекне яратмыйк һәм милләтебезне бетерер өчен, бер-берсенә дошман ясар өчен хыянәтчеләрнең, фетнәчеләрнең юлларына басмыйк, алар кулларында бер милләтебезгә, динебезгә каршы сияси уенчак та булудан Аллаһ Тәгалә безне ерак итсен, ничек мәшрикъ белән мәгъриб арасын ерак итте. Афу итегез, вакытыгызны алдым. Рәхмәт, рәхмәт. Менә тарих.